теге заманнардан, әле 20-30 кешелек залда концерт куеп биргән шыгыдан, бүген Казанда, башкалада 10 көн буена зал тутырып концертлар куйганчы бер генә көн үтмәгән. Әмма минемчә, син менә шушы көнгә белеп, максатыңа туры бардың һәм шушы көннән килеп җитәсен белдең алдан ук. Мин сиңа менә шушы бер көнне, бүгенге кебек матур көннең еллар буена дәвам итүен телим. Мин сине менә шушы тырышлыгың өчен бик хөрмәт итәм. Әле бүген монда килгәндә дә уйлап килдем. Менә шул хәтле бөтен әйберне оештырылган инде. Иртәдән син минем килеп, кая кереп чишенәсен, чишенгәннән соң нәрсә эшлисең, чәй эчәсең, чәйдән соң залга кереп утырасың, хәл итәсең. Менә шул хәтле бөтен әйберне оештырылган, шул хәтле тырышсың. Һәм шул хәтле күп сөйләмичә генә зур эшләр эшли торган кеше. Миңа бер көнне октябрь аенда исә шалтырата. Әйтсәң әле. Менә минем ай сайын бер концерттан килгән табышымны хәрби операциядә катнашучылар файдасына җибәрәсем килә. Миңа бу эш әле ничек күчерим икән шул акчаны. Ул аны шундый җиңеллек белән әйтте. Ул җиңеллек белән әйткән әйберне ахырына йөреп җиткерү өчен миңа бер атнадан күбрәк вакыт кирәк булды. Әмма ул миңа һәр көнне шалтыратты. Нинди счетка күчерим, җибәр миңа тизрәк счет, җибәр миңа тизрәк счет. Һәм минем белүемчә, ул үзенең вәгъдәсенә торды һәм ай сайын концертыннан бер концерттан кергән тулы керемне мобилизациядә катнашучыларның гаиләләренә һәм үзләренә ярдәм итү өчен җибәрә. Biz jurnalistlar белән киләбез, язабыз, күрсәтәбез, мин моны күрсәтү өчен җибәрмим, бу минем күңел эшем диде. Менә шундый күңел эшем өчен рәхмәт сиңа. Һәм башка барлык әйтмәгән изге эшләрең өчен рәхмәт. Сәламәт бул. Һәм инде кабатлап әйтәм, менә шундый бер көннәрне еллар буена дәвам итсен. Мин сине бик яратам.